الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Барча мактауларыбыз безләрне юктан бар кылып, тәрбияләп торган вә барча галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһу Субханаһу ва Таалагә булса иде. Вә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, ахыр пәйгамбәребез, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә вә аның гаилә әһелләренә вә сәхабәләренә барып ирешсә иде. Әссәләмү алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә безләрнең ике җомга арасында кылган гамәл гыйбадәтләребезне дөресләп кабул итеп, бәндәчелек белән белеп белми кылган олы вә кече гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Ислам дине нигезләре дәресләрен карауны дәвам итәрбез, иншааллаһ. Туктап бер эш эшләмичә, җиңел юллар белән көн күрергә тырышучы бәдбәхетләр. Урлау динебездә харам гамәлләрдән санала. Аллаһы Тәгалә Бакара сүрәсенең 188 нче аятендә һәм Ниса сүрәсенең 24 нче аятендә урлауны харам кылган. Урлау ул кемнең дә булса акчасын вә малын хаксыз рәвештә лардан акчаны яисә малны көчләп иң мөһим нәрсә акча вә дөнья малыдыр. Шуның өчен урлауны харам эш дип исәпләми ул кеше. Чөнки ул шәригать белән таныш түгел, ислам дине белән таныш түгел, Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәрен белми. Аңа иң мөһиме нишләргә кирәк? Булдыра алганча күбрәк акча алып калырга кирәк. Ә нинди юл белән, ничек итеп? Ансы аңа барыбер дип әйтик инде. Ә кайсы берәүләр үзләренчә нинди сылтау таба? Мин бит байларныкын алам да ярлыларга бирәм. Мин байлардан урлыйм да анда ниләрдән бирәм. Андый сылтау ул үзең үзең тынычландыру гына. Аллаһ Тәгалә әйтмәгән бит байлардан урласаң ярый дип. Кемнән кем генә булуына карамастан урларга ярамый. Урлау тыелган. Аның инде шәригать ягыннан хөкемнәре, җәзалары каты икәнен беләбез, нинди җәзалар икәненә инде тукталып тормыйм. Шуңа күрә ничек кенә булмасын, кешенең малын, кешенең акчасын булсынмы, аны хаксызга алырга ярамый. Шулай ук инде менә монда да әйтеп кителә бит, үлчәгәндә дә, сату-алу эшләрендә дә гаделлек булырга тиеш. Гаделлек белән эшләргә кирәк. Ул сүздә юк инде, син үзеңнең хезмәтеңне әзрәк бәяне арттырасың. Мәсәлән, карыйсың инде көнкүрештә средний бәяләр. Мәсәлән, китап китап алып кайтып алып сатасың, мәсәлән, анда средний бәясе 100 сум булса, син 200гә сатмыйсың инде уже. Ну, максимум 110, 120 сата аласың. Это более-менее дип әйтик инде бит. Ә уже 200гә, 300гә сатсаң, монысы инде уже син нишлисең? Артык киттең. Мәсәлән, үзем теплица белән шөгыльләнәм, әйтеп, әйтеп китик инде бит. Анда, мәсәлән, теплица 20 меңлек булды икән, бүтәннәр 20 меңгә сата икән шул теплицаны, син 30 меңгә сата алмыйсың инде уже. Әй, барыбер алалар бит аны дип сатмыйсың. Сатасың инде шул тиешле бәясенә. Кая ничек куелган, шуңа сатасың. Ә инде беләбез, базарларда җимеш булсынмы ул, бодай, дөгеләр булсынмы, анда да инде Аллаһ Тәгалә нәрсәне тыйды? Үлчәүдә алдалап сатуны шулай ук тыйды. Мәсәлән, кеше күрмәгәндә генә анда яки берәр нәрсә катыштырасың арасына, яки анда үлчәүне юри настройкасын үзгәртеп куясың, кимрәк күрсәтә торган итеп. Артыграк бирсәң, пожалуйста. Теге син үзең арттырып бирәсең, үзең иркең белән бирәсең, но киметергә кирәк түгел. Ягъни арттырып бирсәң, иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә әҗер савабын да бирер, мал, э, мал мөлкәтең дә артыр дип әйтик инде бит, э, хезмәтең дә әйбәтрәк барыр. Әмма дә ләкин берничек тә киметеп түгел. Инде әгәр дә кими икән, кисәтәсең. Кардәш, монда монда бер килога ук тулып бетмәде, анда шуның хәтле әзрәк әйтеп, тиешенчә бәясен куеп инде сатасың. Гомумән әйткәндә, бөтен кимчелекләрне әйтергә тиешебез. Әле хәтта ки, мәсәлән, э, машина сатуларда әйтик инде, машина сатабыз бит инде бит. Берәр нәрсәсе ватылган икән, син аны нишләргә тиеш? Син аны әйтергә тиеш. Менә бу җире ватылган, менә бу җирендә ремонт ясатырга кирәк, монысы менә шулай эшләттем, монысы менә болай эшләттем. Кешегә алдалап сатырга тиеш түгелбез. Менә анда да инде зур игътибарлы, зур игътибарлы кирәк. Сүз дә юк инде, кайсы бер вакытларда иблис мәлгун нишли? Котырта, ярай инде, әйтмәсәң дә ни булган? Үзе, үзе разбираться итәр аннары, үзе карар әле аннары. Әмма дә ләкин алай булырга тиеш түгел инде. Урлау күп вакыт яшерен эшләнә. Һәр җәмгыятьнең кануннарында караклар өчен махсус җәзалар каралган. Каракны тотар өчен бер һәр өйгә, һәр кибеткә, һәр эш урынына сакчы кую мөмкин түгел. Ләкин иманы булган кеше һәрвакыт Аллаһның күз алдындадыр. Ниндидер сәбәпләр аркасында Аллаһка ышанган кеше урлау мәҗбүриятендә булса, Аллаһтан куркып, бу начар эштән ваз кичәр. Шуның өчен Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вәсәлләм бер хәдисендә болай боерган, Аллаһка ышанган кеше кальбендә иманы булган хәлдә урламас. Димәк ки, кешене иманы вә Аллаһтан курку аны бик күп начар эшләрдән тыеп калыр дип әйтелгән. Мәсәлән, чынлыкта да уйлап карасак, игътибар итеп карасак, безнең күп кенә урыннарга нәрсәләр куела? Видео камералар куела. Шулай бит, күзәтү, видео күзәтүләр куела. Ни өчен куялар? Чөнки карак видеоны күрә дә, камера күзәтүләр бар икәнен күрә дә, нишли? Яки урлаудан тыелып кала, яки аны булдыра алганча тыела инде ул. Әмма дә ләкин бу кеше нәрсәне аңламый? Безнең күп кенә кеше, иманы булмаган кеше, хәтта ки иманы булып та Аллаһ Тәгаләнең кануннары белән таныш булмаган кеше нәрсәне аңламый? Аллаһ Тәгалә аны һәрвакытта күрә. Аллаһ Тәгалә һәрвакыт күреп торучы. Күп кеше шушыны белмәү сәбәпле, аларны әз булса да тыер өчен инде хотя бы видео күзәтүләр куеп, аларны тыялар. Әле һаман да әйтсәң әйтү, монда мисал өчен шул видеокамераларга э, бер видео ролик караган идем тоже. Берәү банкоматта тора, банкоматта акча салдырып тора бер кеше. Бер карак килә дә тенең кесәсеннән кошелегын тартып ала. Кошелегын тартып ала да китмәкче генә була, күзе камерага төшә. Камера карап тора бит инде. Аһа, аңлады бит инде хәер шуның. Әгәр дә урлап китсә, хәер эзләп табачаклар, камерадан опознать итәчәкләр дә бит инде, утыртырга мөмкиннәр. Кошелекны җиргә ыргытты да, кошелекны җирдән алган булды да, теге кешегә җилкәсенә сукты да, мә, кошелегың төшеп киткән дип тоттырды тегеңә инде. Бер гаепсез булган сыман китеп барды аннары инде. Шуңа күрә менә камера аны тыеп калды дип әйтик. Әмма дә ләкин барыбер дә кеше нәрсәне аңларга тиеш? Камера күрмәсә дә, Аллаһ Тәгалә күрә. Монда да инде без бик таныш риваятьләрне ишеткәнебез бардыр, бик киң таралган риваять. Бер остаз бер шәкертен ныграк ярата, ишеткәнебез бардыр, әй бит. Бүтән укучыларына караганда ныграк хөрмәт итә, ныграк теге аны зурлый дип әйтик инде. Һәм бүтән шәкертләре зарлана. Нигә син аны ныграк яратасың? Нишләргә куша остазы икенче көнне? Сез ди, мин сезгә бер бирем бирәм ди. Иртәгә ди, килгән, килерсез ди, берәр тавык чалып килегез ди. Бер шарт белән ди, сезне берсе дә күрмәсен ди. Теге монда инде үзенә үзенә күрә бер хикмәт белән әйтә. Берсе дә күрмәсен. Анда ачыклап тормый, кеше күрмәсенме анда, хайван күрмәсенме сине, берсе дә күрмәсен. Һәм икенче көнне бөтен шәкертләре инде нишлиләр? Тавык чалганнар, күтәреп киләләр, сөенеп киләләр. Теге яратып, теге сөйли торган укучысы юк та юк. Соңыннан килә, карыйлар, исән тавык күтәреп килә, чалынмаган тавыгы. Шәкертләр инде көлә башлый. Менә синең яратып иткән шәкертең әле тавык та чала алмаган, тавык та чалмыйча килә дип. Шәкерт нәрсә ди? Я остаз ди, сез ди әйттегез, берсе дә күрмәсен дип әйттегез ди. Мин кая гына бармадым, кая гына булмадым ди, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә күрмәгән урынны тапмадым ди. Аллаһ Тәгалә һәрвакыт, һәр җирдә күреп тора безне ди. Менә бу да инде бер хикмәт. Димәк, Аллаһ Тәгалә һәрвакытта, һәрдаим тәүлек әйләнәсе генә түгел, ел әйләнәсе дип әйтик инде, гомерең буе сине белә, нәрсә эшләячәгеңне һәм нәрсә алда нәрсә эшләячәгеңне дә белә, нәрсә эшләгәнеңне дә белә, бөтенесен белә. Күңелдә нәрсә икәнне дә белә Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән инде качып котылып булмый. Кеше өлешенә кермик, бик нык авыр хәлдә калабыз икән, инде ярдәм сорыйк, ярдәм сорашып, үзара ярдәмләшик дип әйтик инде бит, ансы кирәк, ярдәмләшү кирәк, әмма дә ләкин рөхсәтсез качып кеше малына керү инде ансы ярамый, рөхсәт ителми. Шулай ук тукталып китик икенче бер темага. Әзрәк кенә озынрак булдыра алганча үтәрбез, иншалла. Исерткеч эчемлекләр эчү. Менә монысы инде шулай ук безнең бүгенге көндә киң таралган авырлыкларның, каршылыкларның, проблемаларның дип әйтик инде берсе. Кызганычка каршы, хәтта ки кайсыбер вакытта үзен мөселман чутлаган кешеләр дә, үзен мөселман санаган кешеләр дә шушы нәрсәгә баралар. Бәйрәм дигән булалар анда, бүтән сылтау табалар, әз генә дигән булалар. Әмма дә ләкин, кызганычка каршы, барыбер эчәләр. Бу инде дөрес күренеш түгел. Әмма дә ләкин барыбер дә шуңа да карамастан шул ягы сөендерә. Аллаһка шөкер, андый кешеләр инде кимүен кими. Үзен мөселман санап эчүче кешеләр инде Аллаһка шөкер кими, кимегәннән кими. Мәсәлән, әле анда 2000 нче елларда гына мин әле хәтта ки үземнең туганнар арасыннан, иптәшләр арасыннан белсәм, кайсы берләренең анда туган көннәрен эчемлекләр белән үткәргәнне. Ә хәзер нишли башладылар? Туган көн булса да, нишлиләр? Коръән укыталар, Коръән мәҗлесләре оештыралар. Анда аракы эчеп, исереп ят утырганчы, лучше Коръән укытып, вагаз тыңлыйлар. Монысы да инде э, алга таба китү. Ә инде э, темага әйләнеп кайтсак, китаптагы язылганнар буенча инде беләбез, ислам динендә харам кылынган һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан катгый рәвештә тыелган нәрсәләрнең берсе инде ул исерткеч эчемлекләр эчү. Исерткеч монда инде әйтмәгән Аллаһ Тәгалә, арак гына да димәгән, спирт кына да димәгән. Нәрсә акылны яздыра, нәрсә акылны җибәрә, нәрсә ул акылны исертә, барысы да монда кергән. Мәсәлән, инде әйтсәң әйтү, алга китеп, шул ук наркотиклар, мәсәлән, ансы буенча бит Аллаһ Тәгалә наркотик дип аеры язмаган. Әмма дә ләкин бу нәрсәгә керә? Шул ук башны җибәрә торган, башың акылны юкка чыгара торган, сәламәтлекне боза торган һәм шунлыктан галимнәр фикере буенча 100% рәвештә дип әйтик, ансы да тыелган. Халык арасында исерткеч эчемлекләр дип аталып йөри торган мондый эчемлекләрнең төрле исемнәре бар. Инде моны әйтеп киттек инде. Һәм э, шуңа күрә пәйгамбәребез дә әйтә, кешене исертә торган һәр нәрсә харамдыр. Нәрсә исертсә, барсы да харамдыр дип пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә ассызыклап китә. Исерткеч эчемлекләр ничек харам кылынган? Аның харам кылынуы өчен нинди сәбәпләр булган? Моны белер өчен Коръән Кәримгә һәм пәйгамбәребезнең хәдисләренә мөрәҗәгать итеп карыйк. Яңгырыймы соң нәрсә? Может, ераккарак куярга дерсең? Может, ераккарак куярга дерсең? Һиҗрәтнең 4 елында Аллаһы Тәгалә хәмергә бәйле шундый аят иңдерә. Әй Мөхәммәд пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең иптәшләреннән Габдрахман бин Ауф радиллаһу анһу бер мәҗлес җыйган. Өстәлгә исерткеч эчемлекләр дә куелган. Кунаклар шактый гына исергәннәр, шул хәлләрендә ахшам намазын укырга керешкәннәр. Имам булган кеше исереклек белән Кәфирун сүрәсендә саташкан, бу вакыйгадан соң аять төшерелгән, анда шушы рәвешле рәвешле боерылган, Әй мөэминнәр, ни әйткәнегезне белмәгән кадәр исерек булган хәлдә намаз укымагыз. Ягъни, беренче хөкем килде нәрсә? Файдасы бар, әмма дә ләкин гөнаһысы зуррак. Шуңа күрә әле кешегә выбор калды дип әйтик инде, бит кешегә сайлау калды әле. Кемдер ташлады, кемдер барыбер дәвам итте. Икенче хөкем килде, намаз укыганда, әгәр дә акылыгызны хәтерләмәсәгез, нәрсә әйткәнегезне, нәрсә сөйләгәнегезне аңламасагыз, андый хәл андый хәлгә җитәрлек итеп эчеп намаз укымагыз дип әйтик инде бит. Монда да әле кемдер әйтергә мөмкин, ладно, мин анда теге бүгенге дә әйтүче кешеләр сыман 100 100-не генә 100 грамм гына ярар инде дип эчәргә әле кемдер мөмкин булган монда әле. Һаман да әле мөмкинлеге калган. Чөнки әле исертмәгән дип әйтик инде, мәсәлән. Ул вакытта бүгенге көн турында сүз бармый, бүгенге көндә инде анда әз генә булса да уже рөхсәт ителми. Тамчы гына булса да рөхсәт ителми. Әгәр дә син үз теләгең белән э, белеп капсаң дип әйтик инде. Мөселманнарга бу аятьләрне иңдереп, Аллаһы Тәгалә эзлекле рәвештә исерткеч эчемлекләр эчүне эчүнең дөрес эш түгеллеген белдерткән. Бу икенче аятьтән соң да бик күп мөселманнар исерткеч эчемлекне эчүдән ташлаган. Димәк, Аллаһ Тәгалә әкренләп-әкренләп тыеп бара. Инде әзрәк бүленеп әйтсәк, монда Ул вакытта галимнәр әйтүе буенча, гарәпләр, гарәп халкында бу аракы эчү бик киң таралган булган. Гади күренеш дип әйтик инде. Әле пәйгамбәрбез килгәнче, әле пәйгамбәрлек, ислам дине килгәнче, шуңа күрә галимнәр әйтә, әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә кинәт кенә тыйган булса, халык аны авыр кабул итер иде. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә хикмәтле, Аллаһ Тәгалә шуңа күрә хикмәт белән әкрен-әкрен генә бу нәрсәне тыеп, аннары инде бөтенләй харам кыла. Әмма дә ләкин һаман да берсез бүгенгесе көнгә бу кагылмый инде. Бүгенгесе көндә все харам уже. Анда кемдер әйтә алмый, менә мин әкрен-әкрен генә ташлаячакмын дип. Сиңа әйтелгән, все, син тыңлыйсың, син ташлыйсың, бетте. Мәсәлән, кемдер инде Алла сакласын, сүз дә юк. Кемдер мәсәлән, моңа тикле исламга тикле эчте икән, исламга килде, исламны ныклап тота башлады, нишли? Ташлый. Бар инде шундый фикерләр, әзрәк бүленеп әйтсәк. Мәсәлән, кайсы берәүләр сорый, аракы эчкән хәлдә намаз укырга ярыймы соң? Сүздә юк, ярамый инде яравын. Әмма дә ләкин монда кайсы бер галимнәр нәрсәне әйтә? Мәсәлән, монда нинди кеше турында сүз бара? Кемнең намаз да укыйсы килә, намаз да башлыйсы килә, но әлегә аракысын ташлый алмый. Ул нишләргә тиеш? Ул аракы ташлаганны көтергә тиешме намаз укый башлаганчы, әллә инде укый башласа буламы дигән сүз турында сүз бара инде. Бу очракта галимнәр нәрсә ди? Лучше син намазны башла. Һәм иншалла шул намазны башлагач, синең шушы гыйбадәтең тегесен әкренләп тишәп чыгарыр, тегесен калдырырга көч бирер, тегесен этәреп чыгарыр, иншалла. Әмма дә ләкин ният нәрсәдә? Ният ташлауда. Ният дөрес булырга тиеш. Әй, мин эчәм дә, укыйм да дип түгел. Ният ташларга, намазга керешергә, үзеңә көч табырга. Шуңа күрә инде монда нюанслары дип әйтик инде, нечкәлекләре зур, күп, аның бөтенесенә тукталып бетеп булмый, сүз дә юк. Әмма дә ләкин инде безгә, мөэмин мөселманнарга, кем инде уже ныклап гыйбадәтләрен кыла, намазларын укый, безгә тамчысы да, ул безгә генә түгел, берсенә дә ярамый, әмма дә ләкин безгә инде эчәчәк, ташламыйчак, эчүен дә, намазга да басмыйчак, шул килеш китеп тә баруы бар. Шуңа күрә аны нишләргә тиеш? Әкренләп, ничек тә булса, кызыктырырга, ничек тә булса инде үзебезнең юлга, ислам диненә. Коръән белгечләренең әйтүенчә, исерткеч эчемлекләрне катгый рәвештә тыйган соңгы аять һиҗрәтнең бишенче яисә алтынчы елында иңдерелгән. Бу аятьнең иңдерелү сәбәбе мондый вакыйга була. Мәдинәле мөселманнардан Атбан бине Малик бер мәҗлес җыйган. Бу мәҗлескә мәдинәле, боларга ансар диләр, һәм мәккәле мөселманнар Саб, Сәгъд бине Әби Ваккас бер шигырь укыган. Үзен һәм үз кавемен бик мактап, мәдинәле мөселманнарны кимсетеп алган. Бу хәлгә бик ачуы килгән мәдинәле мөселманнардан берсе табыннан торып, ашалган дөянең бер сөяге белән Сәгъд бине Сәгъд ибне Әби Ваккасның башын ярылган. Башын яралаган. Шул вакытта инде Сәгъд ибне Ваккас пәйгамбәребезгә салләллаһу галәйһи ва сәлләмгә килеп, бу кешегә шикаять иткән. Менә шушы вакыйгадан соң инде хәмер турындагы соңгы аять иңдерелгән һәм ислам динендә исерткеч тулысынча харам кылынган. Бу аятьтә инде тәрҗемәсен карап китсәк, Аллаһ Тәгалә Мәидә сүрәсендә 90 нчы аятьтә әйтә, Әй мөэминнәр, исерткеч эчемлекләр эчү, отыш уеннар уйнау, гыйбадәт өчен куелган сыннар, отыш уены өчен ясалган уклар, шайтан гамәлләреннән булган пычрак эшләрдер. Алардан сакланыгыз, бәлки дөнья вә ахирәт бәхет-сәгадәтенә ирешерсез. Менә монда инде Аллаһ Тәгалә бөтенләй тыйды. Бу гамәл бөтенләй дә тыелды. Монда инде шулай керә потларга табыну да шулай керә, монда отыш уеннар да керә шул рәткә. Һәм инде сүз дә юк, исерткеч эчемлекләр эчүне инде Аллаһ Тәгалә беренче урында куя, аның турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Димәк, бу шайтан гамәлләре, ягъни иблиснең гамәлләре, ул кызыктыра торган гамәлләр дип әйтик инде. Шуңа күрә без алардан тыелырга тиеш. Бүгенге көндә дә бар шундый кешеләр, әйтә башласаң, тотыналар анда, әй, нәрсә булган соң, нигә соң ул алай, әз генә эчсәң була бит, 100 граммнан нәрсә булган. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә андый кешегә дә беренче үк ассызыклап әйтә, файдасы бар, гөнаһсы зуррак, зыяны зуррак, начарлыклары турында да әйтә. Әмма дә ләкин бер сүз белән без нишләргә тиеш? Аллаһ Тәгалә тыйды икән, без тыелырга тиеш. Булды. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә болай гына тыймый. Бер нәрсәгә дә хөкемне болай гына чыгармый Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә безне яхшырак белә безгә караганда. Нәрсә безгә файдалы, нәрсә безгә зыянлы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә зыян китерә торган гамәлләрнең һәрберсен тыя. Тыелган икән, димәк, без сразу аңларга тиеш, сразу уйларга тиеш. Димәк, бу безгә зыянлы. Сул кул белән ашарга ярамый икән, ни өчен? Зыянлы, все, бетте шуның белән. Өйгә уң аяк белән атлап керергә икән, Аллаһ Тәгалә кушкан, все, атлап керәм уң аяк белән. Мәчеткә уң аяк белән икән, уң аяк белән. Чыкканда сул аяк белән икән, сул аяк белән, бетте. Аллаһ Тәгаләнең киңәшләрен пәйгамбәребезнең киңәшләрен колагыбызга эләбез дә үтәргә тырышабыз. Ә кайсы бер вакытта инде ялгышлыклар белән, онытылулар белән генә булганда, мәсәлән, шул өйгә кергәндә, чыкканда турында сүз бара әле бит. Анда инде Аллаһ Тәгалә кичерүче, анда шул хәтле теге кайгыга батырга кирәк түгел, әмма дә ләкин булдыра алганча инде монысын үтибез. Ә инде именно фарыз өлешләрен, мәҗбүри өлешләрне, харам өлешләрен калдырабыз, фарыз мәҗбүри өлешләрне үтибез. Менә монда инде Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәренә без буйсынырга тиешлебез һәрберебез. Бу аят белән исерткеч эчемлекләр харам кылынганнан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мөнәдиләр, карарны белдерүчеләр ярдәмендә мәсьәләне халыкка хәбәр иткән. Моннан соң мөселманнар арасыннан эчә торганнарны барысы да исерткеч эчемлекләр эчүне ташлаган. Өйләрендә булган исерткеч эчемлекләрне урамга түккәннәр. Ислам тарихларын тарихчылары язганча, бу көннәрдә Мәдинә урамнарында исерткеч эчемлек су шикелле аккан. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм ул вакытта шулай дип боерган, Кешене исертә торган һәр нәрсәдән сезне тыямын, күп булса да, аз булса да, кешене исертә торган нәрсәләр харамдыр. Моннан тыш, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм бер хәдисендә болай дип әйткән, Исерткеч эчемлекләр бөтен явызлыкларын ның анасыдыр. Шулай итеп, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйткәнчә, исерткеч эчемлекләр һәртөрле явызлык вә начарлыкны барлыкка килүенә сәбәп сәбәп булып тора. Чыннан да, дөньяда эшләнгән бик күп явызлык вә усаллыклар, әйтик, юл казалары, янгыннар, кеше үтерүчеләр, һәртөрле ямьсез бәхәсләр, җәнҗаллар, оеш орышлар, һәрберсе инде исерек кешеләрнең тарафыннан кылына торган гамәлләр. Мисал өчен, менә шул ук юл йөрү вакыйгалар, фаҗигаләрен генә карасак та, юлда йөрү фаҗигаләрен генә карасак та, күбесе, кызганычка каршы, шушы исерек кешеләр катнашында була. Ул инде ике айнык кешенең кайсы бер ялгышлыклары арасын, аркасында чыкканнары юк түгел, андыйлары да бар, әй бит. Әҗәле җиткән икән, булырга мөмкин анда, аек кешенең дә анда күрер күз күрмәс була дип әйтәләр инде, Алла сакласын, сүз дә юк. Шуңа күрә сак йөрергә кирәк инде, юлларыбызда да игътибар белән генә йөрергә кирәк. Теге машинаны узарга чыкканда дип әйтик инде, игътибарлы белән карага. Яхшырак инде бер ике минут түзеп торылчы, үткәреп җибәр, әзрәк иркенрәк юл барлыкка килсен, иркенрәк ара барлыкка килсен, аннары чык инде. Алайса безнең күпләребезнең нинди гадәте бар? Инде машина килеп җитәргә тора, ә өлгерәм дибез дә газга басабыз да тиз генә чыгып китәбез. Секундлар решать итә инде анда. Әзрәк кенә өлгермәдең икән, Алла сакласын инде. Шуңа күрә игътибарлы булырга кирәк. Үзебезнең гомеребезне сакларга кирәк. Һәм инде исерткеч эчемлекләрдән дә шулай ук без нишләргә тиеш? Тыелырга тиеш. Һәм шунысын да ассызыклап китәсе килә, монда инде бу өлештә ансына ук тукталып торылмаган, әмма дә ләкин искә төшереп китим. Исерткеч эчемлек буенча исерткеч эчүчеләр хөкеменә кемнәр керә, без аны ишеткәнебез бар инде бит. Кем аны заводта чыгарган, кем анда эшләгән, кем аны заводтан кибеткә алып барып биргән, кем аны кибеттә кабул иткән, кем аны кибеттән саткан дип әйтик инде, кибетнең хуҗасы да, сатучысы да, кибеттән килеп алучысы да, өстәлгә китереп куючысы да, өстәлдә утыручысы да, эчүчесе дә, йортның хуҗасы да, шул өстәл артында риза булып эчеп, эчкәннәрен карап утыручысы да, бөтенесе дә бер хөкемнән. Ягъни кемнең дә булса, нинди генә катышы, катышы булса да моңа, бөтенесе бер хөкемнән булачак. Акча бирсәң дә, син аңа белә торып, шулай ук. Белә торып бирсәң инде, белә торып, белмичә инде бирсәң, ансын Аллаһ Тәгалә кичерүче. Әмма дә ләкин белә торып бирсәң, монда да син шул хөкемгә кереп китәчәксең. Шуңа күрә Алла сакласын инде, без нишләргә тиеш? Аңа андый эшкә катышырга тиеш түгел. Әйтик, моңа тикле йортыңда булды икән, мәсәлән, аракылар, ниләр. Нишлисең? Чыгарасың да түгәсең. Кешегә бирмисең, бүтән берәүгә. Чыгарасың да түгәсең. Анда алар аларга ярый бит дип аларга бирергә кирәк түгел. Кайсы бер кешеләр тотыналар, ну, әрәм була бит. Ну, что әрәм була? Ул әрәм булсын. Син эчкәнче. Шуңа күрә менә монда инде игътибарлы булыйк. Бәтәш безнең вакыт та бетеп килә икән. Тиз генә иншалла хәзер исемлекләрне укып алыйк. Безнең инде әлхәмдүлилләһ күрәбез, мәдрәсәбезнең төзелеше дәвам итә. Шуңа күрә шушы эштә катнашучыларның кайсы берләренең инде исемнәрен карап китик, санап китик. Безнең 21-ннән октябрьдән ярдәм итүчеләр Флүрә Тимерхан кызы, бер мөселман кардәш, Илдус Флүр улы, Әмирҗан кызы Җәрия, Клара Габделхак, Габделхат кызы, мөселман кардәш биргән шулай ук, Ләйсән Рифкать кызы, Нәркиз Сахибҗан улы, Резидә Җәмил кызы, Фаяз Гыйльман улы, шулай ук Нурвагиз Нурислам улы, Җөмәбикә Хәдиулла кызы, Гүзәл Муса кызы, Рөстәм Заһир улы, шулай ук инде мөселман кардәшләр биргәннәр. Әлфис Әнәс улы, Марат Раиф улы, Люция апа аша биргәннәр шулай ук. Габдул Флюра Габдулмогтый кызы, Мөхәммәди кызы Тәфсирә, Габдул Габдулҗан Габдуллаҗан улы Рәшит, Илсур Илнур улы, Мәхмүт кызы Фәния, Мәфрүзә Миңнулла кызы, шулай ук мөселман кардәшләр биргәннәр, Дөлфәр, Дөлфә Гобәйдулла кызы, Әхмәтзыя кызы Мисрур, Рих, Рихнур Нәгыймулла улы, Галимҗан Закирҗан улы, шулай ук мөселман кардәшләр биргәннәр. Садыйк улы Габделмалик, Динә Азат кызы, Динә кызы Динара, Рима биргәннәр, биргән Рима исемле бер әтисенең исеме язылмаган. Шулай ук инде Кадир кызы Фәния шулай ук үз өлешләрен керткәннәр. Аллаһ Тәгалә инде алардан разый булсын. Я Раббым Аллаһ, ошбу һәрбаша мәдрәсә төзелешендә катнашкан мөселман кардәшләребезнең эшләгән изгелекләрен үзең киң рәхмәтеңә дөресләп кабул итеп, Я Раббым Аллаһ, алардан кемнәр дәвам итеп яткан булса, аларның да рухларын шат кыл, Я Раббым Аллаһ. Инде киләчәктә дә аларга хәерле хәл, кәсеп, хәләл нигъмәтле, бәрәкәтле маллар бир. Я Раббым Аллаһ, үзең биргән малларыңа, үзең биргән нигъмәтләреңә шөкер итеп яшәргә насыйп ит. Инде мәдрәсәбез дә вакытында җиренә җитеп төзелеп, хәерле, хәерле Бәрәкәтле мәдрәсә булып, я Раббым Аллаһ, хәерле гыйлемнәр алырга анда, я Раббым Аллаһ, һәр барчаларыбызга насыйп булсын. Я Раббым Аллаһ, сөендерә торган мәдрәсәләр булсын. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабан-нар би рахмәтика я архамар рахимин. Аллаһу әкбәр. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду әннә Мухәммәдән расулуллаһ. Әшһәду әннә Мухәммәдән расулуллаһ. Хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәл-фәлах. Хәйя على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Чын мактау барча галәмнәрне, җир һәм күкләрне яратучы, җир һәм күкләр арасында булган барча мәхлукларга һәм җан ияләренә ризык биреп, аларны тәрбия кылып торучы, бу дөньяда адашмау һәм саташмау өчен, безләргә дөрес иттереп яшәү өчен Коръәни Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Субхану Тәгаләгә барча мактауларыбыз һәм дә сәнәләребез һәм чиксез шөкраналарыбыз булсын. Һәм барча галәмнәргә нур һәм рәхмәт булып җибәрелгән Аллаһның хак илчесе, сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә, аның әһле бәйтенә вә сәхабәләренә Аллаһның сәламе вә бәрәкәте булсын. Җомгаларыгыз мөбарәк булсын, җәмәгать. Әбу Хурайрадан, радыяллаһу анһтан, безнең өчен бик көчле бер кудси хәдис китерелә. Шушы хәдистә әйтелә, Аллаһ Субхану Тәгалә әйтте, Әүлияләремә каршы чыкканнарга мин дошманлык игълан итәм. Колым миңа якынаям дип эшли ала торган иң саваплы гамәл дә миннән аңа фарыз итеп йөкләнгәннәредер. Вә нәфел гамәлләрен үтәп, ул миңа шул чаклы якынаер ки, хәтта сөекле колыма әйләнер. Әгәр дә сөекле сөеклемә әйләнсә, мин аның колагы белән тыңлаучы булырмын, вә аның күзе белән күрүче булырмын, вә аның кулы белән тотучы булырмын, вә аның аяклары белән йөрүче булырмын, әгәр ул миннән берәр нәрсә сораса, һичшиксез бирермен, әгәр миңа сыенса, һичшиксез саклармын. Вә үлемне теләмәгән вә үлемне теләмәгән мөэминнең җанын алганда икеләнгән шикелле, мин бервакытта да алай нык икеләнгәнем юктыр. Һәм карагыз шушы хәдискә. Аллаһ Тәгалә үзенең сөекле коллары хакында шушы хәдистә хәбәр бирә. Кемнәр аның сөекле куллары? Һәм шушы зур дәрәҗәгә ирешкән кешенең урыны чыннан да зур дәрәҗәдер. Һәм шуңа күрә Раббыбыз аларга каршы чыга күрмәгез дип әйтә. Ягъни шушы кешеләргә каршы чыкмагыз ди, югыйсә Аллаһ Тәгаләнең ачуына югалырга мөмкинбез. Һәм шуннан соң Раббыбыз әлеге дәрәҗәгә ирешер өчен юлларны да аңлатып китте. Иң беренче юл фарызларны үтәү. Ягъни Аллаһ Аллаһ Тәгалә безгә нинди гамәлләрне фарыз кылган, шуларны үтәү. Һәм икенчесе дә нәфел. Нәфел гамәлләрне үтәргә һәм шушы нәфел гамәлләргә игътибар итергәдер. Аларны үтәргә тырышыргадыр. Нәфел гамәлләре нинди гамәлләр ул? Өстәмә гамәлләр. Ягъни бу безнең ничек әйтик, безнең теләктә Аллаһ Тәгалә калдыра. Ягъни әгәр фарызлар мәҗбүри булса, нәфелләр безгә калдыра. Ягъни теләсәк үтибез, Теләмәсәк үтәмибез. Теләмәгән өчен Аллаһ Тәгалә гөнаһ язмый. Безгә калдырды. Иреклеккә калдырды. Безнең ирегебез бар. Һәм әлбәттә, әгәр кеше шушы юнәлештә ихласлык, тырышлык күрсәтсә, Аллаһ Тәгаләнең сөекле колына әйләнәчәк. Бары тик ике, ике, ике төрле гамәл генә кылыр өчен, кылырга кирәкле безгә. Фарызларны һәм нәфелләрне. Һәм ике җирдә дә ихласлылык һәм тырышлык күрсәтү кирәк булачак. Һәм уйлап кына карагыз. Аның барлык, әгәр шушы сөекле бәндәсенә әйләнсә, имам, шул кешенең барлык э, догалары кабул булачак. Һәм дошманнары аңа зыян китерә алмас. Чөнки шушы кешене кем саклый? Аллаһ субхану ва тааля саклый. Догаларына ирешә. Һәм уйлап кына карагыз, эшләре шушы кешенең уңышлы була һәм юллары имин була. Ягъни без бу дөньяда эзләгән бәхет шул түгелме соң? Минемчә шул. Без бөтенебез дә нәрсә эзлибез? Бу дөньяда иминлек эзлибез. Кемгә сыенырга белмибез. Безгә бер зат кирәкле, аның янына сыенып, ул безне сакласын. Шундый бер затны эзләмибезме бу дөньяда? Эзлибез. Шундый бер көчле затны эзлибез. Менә ул, Аллаһ Субхану Тааля шул зат. Һәм әлбәттә без мөселман буларак беренче әйберне үтибез. Ягъни фарызларыбызны үтәргә тырышабыз. Үтибез. Намазларны укыйбыз, әлхәмдулиллаһ. Э, уразаларны тотабыз, әлхәмдулиллаһ. Зәкятларны түлибез, әлхәмдулиллаһ. Хаҗларны хаҗларыбызны үтибез, әлхәмдулиллаһ. Һәм иншаллаһ шушы юлдан безне Аллаһ Субхану тааля тайпылдырмасын. Шушы фарыздан тайпылдырмасын. Ягъни безнең э, диндә булуыбыз да ул Аллаһның бер рәхмәтедер. Аллаһның бер рәхмәтедер. Әгәр Аллаһ теләсә, без динебездә булабыз. Әгәр Аллаһ теләмәсә, динебездә булмыйбыз. Бөтен нәрсә Аллаһның кушу буенча. Һәм Коръән Кәримдә дә Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, Касас сурасының 56 аятендә, Нәстәгъуз биллаһ, Иннәкә ла тәһди ман әхбәбтә, вәләкинналлаһ яһди ман яшә, вә һуә әгъләму бил муһтадин. Ягъни, дөреслектә син яраткан кешеңне тугры юлга күндерә алмассың. Бары тик Аллаһ кына теләгән бәндәсен күндерер. Күрәсезме? Бары тик Аллаһ кына, Аллаһ кына күндерә ала кешене тугры юлга. Без күпме тырышсак та, күпме аның белән сөйләшсәк тә, бездән булмас ул. Әмма ләкин без ул эшне эшлибез һәм эшләргә тиешлебез. Ә күндерүче Аллаһтыр, без түгел. Ләкин Аллаһка якынаю юлларының икенчесе дә нәфел гамәлләрне үтәргә без бик ашыкмыйбыз да. Әйе, без мөселманнар буларак фарызларны үтәргә үтибез, әмма ләкин нәфилә гамәлләрне үтәргә тырышмыйбыз. Һәр вакытта да бер аклануыбыз бар. Вакытыбыз тар, эшебез күп, эшли алмыйбыз. Югыйсә шушы гамәлләрне үтәр өчен күп вакыт та кирәк түгел. Күп вакыт кирәк түгел. Әз вакытны ала. Фарызларны үтәгән кебек, нәфелләрне дә үтәр өчен күп вакыт кирәк түгел. Анда бары тик нәрсә генә кирәк? Теләк. Теләк булса, Аллаһ Тәгалә бөтен мөмкинчелекләрне ача. Вакытны да Аллаһ Тәгалә куя. Шушы гамәлләрне кылар өчен. Әгәр кешенең теләге булса гына. Һәм әлбәттә, нәфел гыйбадәтләрнең иң зурысы да ул да намаз. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күп вакытын намазда үткәрә торган булды һәм сахабәләр дә Пәйгамбәребезнең үрнәгеннән алып һәр вакытта да намазда булдылар. Фарызларын гына түгел, нәфилә намазларын да кылганнар. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләм Рабига бине Кәб әл-Әсләмигә дә болай дигән: Үзеңне күп сәҗдә кылып бает дигән. Карагыз. Сәҗдә кешене баета. Нинди мәгънәдә? Ягъни ахирәттәге урыныңның дәрәҗәсен күтәр. Безнең бит баю бар тик бу дөнья белән бәйле түгел. Әйме? Безнең баюыбыз да әле ахирәт белән дә бәйле булырга тиеш. Без ахирәттә дә байыйбыз. Монда гына түгел, кеше монда хәерче булырга мөмкин, әмма ләкин ахирәттә иң бай кеше булырга мөмкин. Ягъни без үзебезнең ахирәтебезне шушы сәҗдә кылу белән алмаштырабыз. Ягъни баетабыз, дәрәҗәбезне күтәрәбез шушы сәҗдәләр белән. Һәм икенче бер хәдистә Пәйгамбәребез әйтә, үз Раббысына кешенең иң якын халәте сәҗдәдер. Һәм шуңа күрә ул вакытта күбрәк дога кылыгыз дигән. Күрәсезме? Кешене якыная, якынайта торган бер халәт бар, әйме? Раббысы белән, Аллаһ белән ул да сәҗдә. Сәҗдә кылган кеше, сәҗдәдә булган кеше Аллаһка якындыр. Һәм шул вакытта ди дога кылыгыз. Дога кылыгыз сәҗдә сәҗдәдә булган вакытта. Димәк, нәфил намазлары безнең менә шушы нәфил намазларыбыз Раббыбыз каршындагы дәрәҗәбезне күтәрергә иң зур сәбәптер. Әмма ләкин кызганычка каршы бик күп мөселман шушы гыйбадәткә битараф кала. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм нәфил намазларын бер дә калдырмаска тырышты. Иң яратып укый торганнарының берсе ул да төнге намаз, ягъни тәһәҗҗүд. Озак басып торудан хәтта аяк үкчәләре ярылган һәм аңа ник алай үзеңне җәфалыйсың дигән сорауга да бик кыска бер җавап бирә иде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Ул да әйтә иде, Әллә мин рәхмәтле кол булырга тиеш түгелме? дип. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә тәһәҗҗүд намазының намаз турында әйтә, Нәстәгыйз билләһ, Тәтәҗафа җунубухум анил мадаҗи'i яд'уна раббахум хауфан ва тама'ан ва мимма разакнахум юнфикун. Сәҗдә сүрәсе 16 аятында. Һәм Мәгънәсе, Раббыларына курку вә өмет белән ялварыр өчен алар төннәрен йокы урыннарыннан кубаралар, ягъни торалар. Нәрсә өчен? Курку вә өмет белән ялварыр өчен Аллаһтан. Ни өчен, ни өчен төнге намазның дәрәҗәсе шундый зур? Чөнки төнге намазны кеше укыган вакытта аны беркем дә күрми. Ул һәм Аллаһ кына. Менә без бит намазларны укыйбыз җәмәгать белән, әйме? Монда килдек, җәмәгать белән укыйбыз, өйләләрне, яшьтүләрне җәмәгать белән укырга тырышабыз. Анда безнең намазыбызны күрүче кешеләр күп. Шәһидләр күп. Әмма ләкин төнге намазны укыганда бернинди шәһид юк. Бары тик Аллаһ кына күрә сине. Һәм аның дәрәҗәсе, әлбәттә, өстен. Чөнки кеше алдында укыган вакытта бәлки безнең уебызга рия керергә мөмкин. Ягъни кеше күрсен өчен дип мин ук, ягъни уку да мөмкин булырга. Әйе, без бар, бар, бәлки намазга басабыз, ихлас белән, әйе, намазыбызны укыйбыз, Аллаһ Аллаһның ризалыгын казаныр өчен, әмма ләкин укыган вакытта шушы ният керергә була. Мөмкин. Укыган вакытта шушындый бер ният керергә мөмкин кешенең. Рия керергә мөмкин. Әмма ләкин төнге намазда беркем дә күрмәгән вакытта анда рия керә алмый. Син укый алмыйсың аны кеше күрсен өчен дип. Син аны укыйсың ихласлылык белән. Андагы ихласлылыкны беркем дә теге ничек әйтәләр, не подделаешь, әйме? Ясап булмый андый ихласлылыкны. Һәм бу хакта Гайшә анабыз да радияллаһу анх әйтә, Төнге намазларыгызны калдырмагыз, чөнки Аллаһның илчесе аларны калдырма, калдырмый иде. Авырса яисә хәле булмаса, утырып булса да укый иде, дип әйтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы төнге намазны калдырмаска тырыша иде. Һәм әлеге вакытта Раббыбыз барлык догаларны кабул итә вә гөнаһларны ярлыкый, һәм шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм тәһәҗҗүд намазларын намазларына игътибар бирә иде. Һәм әлбәттә без беләбез, тәһәҗҗүд намазыннан башка тагын баш намазлар бар, мәсәлән, духа намазы. Кояш чыгып, сөңге микъдарына күтәрелеп, зәвәл вакыты җиткәнчегә хәтле укыла торган намаз, духа намазы. Һәм бер хәдистә әйтелә, һәр иртә белән һәрберегезнең буыннары кадәр сәдака бирергә тиешледер. Шундый хәдисне, хәдисне ишеткәнебез бар, әйме? Һәр кешене, һәр кеше иртән садака бирергә тиеш, нихәтле буыны булган чаклы. Һәр буын өчен садака бирергә тиеш. Һәм һәр тәсбих, ягъни субханаллаһ садакадыр. Һәр тәхмид, әлхәмдулиллаһ садакадыр. Һәр тәхлил, ягъни ла илаһа иллаллаһ садакадыр. Һәр тәкбир, ягъни Аллаһу әкбар садакадыр. Яхшылыкка өндәү садакадыр, яманлыктан тыю садакадыр. Вә барлык шушы гамәлләрне ике рәкәгать духа намазы алмаштыра. Күрәсезме? Ике рәкәгать духа намазын укысак, без үзебезнең буыннары өчен садаканы биргән булабыз. Һәм әлбәттә бар тәһарәт намазы. Әмма намаз, э, ягъни тәһарәт алганнан соң ике рәкәгатьле намаз бар. Э, аның турында да бер хадис бар. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм Биләл янына килеп сорады: "Я Биләл, мин синең аяк киемнәрнең тавышын җәннәттә ишеттем", ди. Оҗмахта ишеттем, ди. Нәрсә эшлисең? Синең тавышың, ди, аяк тавышларың җәннәттә ишетелә. Син нинди гамәл кыласың? Һәм Биләл радиаллаһу анһу әйтте, мин ди, берсе дә эшләмим. Бары тик намазда, менә тахарат алганнан соң, ике рәкәгать намазны гына укыйм, ди. Шушы тахарат намазы. Һәм беләбез, берәр төрле зур эшне башкару яисә башкармау турында икәнлеген, анда хәерлегәме, хәерлегә түгелме бер шушы эш, истихара намазы дип бар, әйме? Ягъни шушы намазны укып ятабыз да, Аллаһ Субхану Тәгалә төшебездә анда күрсәтә кайбер ишарәтләр белән шушы эш хәерлеме безнең өчен, хәерле түгел микән? Ансын да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм укып ята иде, истихара намазын куллана иде. Иншалла, безгә дә шушы намазыбызны куллансак. Һәм кем дә кем ахшам намазыннан соң алты рәкәгать нәфел намазы укыса ди, гөнаһлары диңгез күбеге кебек күп булса да ярлыканыр. Ул да Тәүвәбин дигән намаз турында әйтелә. Һәм шундый намазлар әз түгел, алар бик күпләр. Шөкер намазлары, тәүбә намазлары, әмма бер нәрсә ирештек, бер нәрсә казандык, шөкер намазын уку, яки бер гөнаһны кылдык, ярлыкауны сорарга телибез, тәүбә намазын уку. Шушы намазлар бик күп. Аларны безгә өйрәнәсебез генә бар. Һәм шушы кайбер намазларны, мин әйтмим, бөтен нәфелләрен кулланыйк дип, әйме? Әмма ләкин мөмкинчелек булгач хәтле шушы намазларыбызны торгызыйк. Менә әби бабайларыбызның тормышларына карасак, аларның тормышлары гел намазда үтте. Алар һәрвакыт намаз укыйлар иде. Шушы бөтен намазларны укырга тырышалар иде. Духа намазы, тәвабин намазы, әйме, истихара намазы, тәсбих намазы бар, әйме, бик теге ни озак укыла торган бер намаз. Ә шушы намазларны укырга тырышыйк. Безнең вакытыбыз юк түгел, вакытыбыз бар. Вакытыбыз бар. Вакытыбыз безнең түгел ул. Ул да Аллаһтан бирелгән бер э, ни'мәт, бер бүләктер. Ул вакытны безгә кулланып кына калырга кирәк. Вакыт э, шундый бер байлык, э, китә дә кире кайтарып булмый аны. Акча югалса, аны кайтарып була. Аны яңадан казанырга була. Ә вакыт югалса, аны казанып булмый, аны кайтарып булмый. Шуның өчен безнең буш вакытыбыз бар икән, нәфил гамәлне кылып калыйк. Чөнки э, фарызларны үтибез. Әйе. Әмма ләкин фарызларыбыз да төгәл үтәлми. Кимчелекләр бар. Намазларыбызны укыйбыз, нинди ният белән укыдык, әйме? Укыганда нәрсә турында уйладык? Чын мәгънәсендә намаз турында уйладыкмы, Аллаһ турында уйладыкмы, юкса Аллаһ сакласын, дөнья турында уйлап йөрдек, әйме? Эш турында уйлап бастык. Бер э, әйберемне югалттым да, намазда уйлап утырам, әйме? Ул әйбер кая юкка чыкты микән, каян тагын аны эзләргә була микән? Шулай намазны укысак, әлбәттә, намазның кимчелеге барлыкка килә. Һәм шушы нәфил, нәфилә булган, сөннәт булган гамәлләр э, шушы кимчелекләрне каплый безнең. Шушы тишекләрне ямый. Намазыбызның булган фарыз булган намазларның тишекләрен ямый. Шуның өчен безгә нәфил намазлары кирәк. Аларны торгызыйк, аларны укырга тырышыйк. Һәм иншалла без күрербез, Аллаһ Субхану Тәгалә чынлыкта да ике тормышта да безгә бәхетебезне бирә башлый. Бары тик фарызларны үтеп, үтәп кенә үзебезне чикләмик. Чикләмик. Аллаһның булган вакытын аңа кирегә кайтарыйк. Әгәр без аларны куллансак, шушы буш вакытыбызны дөрес итеп куллансак, Аллаһ Тәгалә безгә тагын да күбрәк буш вакытны бирә башлый. Әгәр вакытыбызны дөрес кулланмасак, теге һич бу һич файда бирми торган эшләр белән мәшгуль булсак, Аллаһ Тәгалә булган вакытны да юкка чыгара. Файдасыз әйберләр белән безне мәшәкатьләндерәчәк. Чөнки без үзебез шуны теләдек. Шуның өчен, җәмәгать, әйдәгез, шушы нәфел булган, өстәмә булган гамәлләрне үтәргә тырышыйк. Иншалла, Аллаһның сөекле коллары булырга тырышыйк. Һәм күрербез, чынлыкта да күрербез. Күрми түгел, күрербез. Шушы дөньяның бәхетен күрербез. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور ونار به العقول وفتح به عينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعلم صلى وصام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعلم قاد وقام. صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأراضين وارحمنا واحشرنا برحمتك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Сафларын тыгызлагыз, тигезләгез, буш урыннар калмасын. Кул башларыгыз тисен һәм Фатихадан соң амин дигән сүзне эчтән әйтәбез. Аллаһу акбар. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка nasta'ин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء لو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء واضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.